Игезәкләрнең туганнары һәм якыннары яр буенда кызны исән килеш табуларына ышанып, соңгы өметләрен өзмичә көтәләр. Абый-сеңелле Күктәкә авылы янында, елгадан ерак түгел, көтү көткән. 30 градус иселеккә түзә алмыйча коенырга теләгәннәрдер билгеле. Алар яхшы yüзә иде дип искә ала туганнары. Икесе бер юлы чумалар һәм бер мизгелдә юкка чыгалар. Елга буенда калган туганнан туган апалары һәм ярның икенче ягында утырган балыкчы яшьләрнең су өстенә күтәрелгәнен башка күрми. Коткаручыларны да алар чакырта. Авырлыклар чыга. Шуның аркасында елга бик тиз агымлы һәм елганың агым тармакланып киткән. Шуңа күрә эзләү территориясе безнең өчен күбәя һәм инде без бөтен җирдән дә эзләргә тырышабыз. Коткаручылар егетнең гәүдәсен шактый тиз тапкан, кыз туганлыкын әле һаман эзлиләр. Әлеге урында коену рөхсәт ителмәгән, монда су агымы шуның кадәр көчле, хәтта водолазлар да көч-хәл белән чума. Яшьләр күрәсең үз көчләренә кирәгеннән артык ышанган. Авыл җирлегендә хәбәр итүләренчә, игезәкләр тәрбиягә алып үстерелгән балалар була. Үз балалары кебек тәрбияләделәр, якын иттеләр, үрмәләп кенә йөриләр, әле алып кайтканда үстерделәр, укыттылар, тымытыкка йөртеп, тымытыкка Күктәкәдән автобус йөри бит инде безнең. Мәктәптә актив булдылар, авылларында актив булдылар, открытый, ачык балалар инде. Бу фаҗига азнакайда беренчесе түгел. Бер тәүлек эчендә районда 3 кеше батып үлә. Югары Сланда 2 көн дәвамында 75 яшьлек балыкчыны эзлиләр. Аның кимәсе башка судно белән берләшкән була. Эсселек башлангач, суда фаҗигаләр саны гадәттә берме-бер арта. Соңгы бер атна эчендә генә дә Татарстанда 8 кеше батып үлгән. Һава температурасы 30 градуска кадәр җитсә дә, суыкларда су температурасы 19 градустан да артмый. Мондый температура булган суыкларда зак итеп коенганда, йөзгәндә көзән җыярга мөмкин. Гомумән суыклар янында ял иткәндә гел куркынычсызлык кагыйдәләрен истә тотарга кирәк. Ел башыннан Татарстан сулыкларында 27 кеше вафат була, шуларның икесе балалар. Коену сезонына әле кирдек кенә, әмма соннар инде куркыта. Елга күлләрдә 14 татарстанлының гомере өзелгән. Радик Гыймаев, Нәфисә Минязова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы, Азнакай районы.